Урада гаете әһәмияте буенча Корбан байрамы күп мусульман дөньясындагы иң зур, иң олуг көндәрдән бире. Изге Коръән төшерелгән Рамадан ае тапышы куанычлы мәл Урада гаете менән тәмамлана. Уны Шәввал аеның тәүге 3 көнендә байрам итәләр. Якты уй фикерләре һәм ынтылышлары, изге эшләре береккән Сибай халкы Урада гаетендә иртә менән тәкъва мәсҗиденә ашыкты. Ураданың тамамлануын бөтә мусульмандар да бер төрле билдәләй. Улар фитр садакаһын бирә һәм байрам намазын кыла. Фитр садакаһы гает намазына тиклем бирелә. Исламдың үзенчәлеге буенча, мондай садака үзенең исенә матди байлыкты гына түгел, рухи кыйммәтләрне дә хайдырган. Урада гаетенең бу йолаһы Мөхәммәд пәйгамбәрнең үзе тарафыннан булдырылган һәм шуннан бирле үзгәрешһез кала. Был садака менән хәлле мусулмандар мохтаҗларга һәм мал туары булмагандарга урада гаетен үткәрү өчен акчалата, азык-түлек яки ризык менән ярдәм итә. Урада байрамында мәсҗидләрдә гает намазы укыла. Ул кояш калкып, уфуктан хөңгө биеклеге кадәр күтәрелгән мәлдән башкарыла. Ир-егетләр өчен гает намазы мотлак күтәрелергә тиешле гамәл була. Байрам намазына шулай ук хатындар да, балалар да бара. Гает намазы 2 рәкъәттән тора. كما أخبرنا النبي آخر الزمان إن للجنة بابا يقال له الريان لا يدخلها إلا الصائمون في شهر رمضان شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Ураданың без аңлап бетмәгән хикмәтләре бихисап. Был рукам гамәл кешеләрне бер-беренә якынайта, берләштерә. Байрамның тынычлык һәм бердәмлекне ныгыту буенча әмгыятьтә тоткан урынын кала хакимияте башлыгы Халид Сөләйманов та билгеләне һәм байрамга килүчеләр дә ихлас котлап үтте. Урада гаетендә мусульмандар изге уйларда булырга, изге гамәлләр кылырга тиеш. Халыкка матур теләкләрен мәсҗид итәкчелеге лә yetkirгә ашыкты. Хөрмәтле Müslüman kardeşler, hizde bütəgizdilə Ramazan ayı bütəvün ayı bilən, bayram bilən hizde təbrik etəbiz. Buna bu yıl elhamdülillah Rabbil Alemin, Allah'tan rahmeti bilən Ramazan ayının en uzun gününe tura kiliyona qaramaktan Müslüman kardeşlerimiz tırışıp orada tuttular. İftar meclisleri uyuşturdular. Bir kilip fıtır sadakaların, zekat sadakalarını yapıştırdılar. Şuların her biri kabul buhuna alatılar. Қалабызға, илебезгә именлек, тыныслык насип итеп, һәммәдә менә шулай матур итеп, бергәләп яшәргә, бергәләп гыйбадәт кылырга. Алхамдулилlah, қалабызда байрам бик матур итә, халкыбыз ихлас килә, шуңа күрә бу байрамыбыз мөбарәк булһын. Саулык, сәламәтлек, хәйрле гомер, хәйр ислам насип ит. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһу. Урада байрамында мусульмандар бер-беренә кунакка йөрий, мул табындар әзерләй. Дини байрамның кубатлык йолаһына тәкъва мәсҗидендә лә хыянат итмәделәр. Бу көндә байрамга килүчеләр өчен урамда табын әзерләнде. Урада гаетенә тәгаенләнеп, харык итеннән әзерләнгән булауның хуш исләре тирә-якка таралды. Тарихчылар әйтүенчә, Урада байрамы безнең эрага тиклем 624 елдан алып билдәләнә килә. Шул дәвердән алып килгән дини йолалар бүген дә бар тулылыгында үткәрешһез саклана. Исламга килүемә минең берничә генә еллар инде. Мин аны обычный кешегә афишер итеп йөрмәйм. Мин үзем өчен башланым. Шул балалар турая килә, балаларның һаулыгын, шукрайдан теләп, истән шулай йөрү өчен миңа кирәк ине, үземнең күңелем өчен. Урада тотуым дәвамында нисәмә еллар иштәһәм дә мин кешегә һөйләп йөрмәйм. Ул һәр кешенең эше бит инде. Һәм фитр садакаларында быел мин яңса бер үзем белмәгән бер нурдация иткән семьяга бер нимә аша баткабат аша күрсәтә уйлык шулай савабы күрәк. Бедик өчен түгел, ул кеше өчен дә бит инде Ходай Тәгалә өчен, Ходайның ризалыгы өчен дип шайтып ебәргә булдык. Барлык мусульманнарны, яңа килгәннәрне, электән мусульман динендә йөргәннәрне ошо байрам менән котлайм. Теләгәннәрен Ходай Тәгалә аларга алларына биргән һаулык булып, үзләренә, гаиләләренә берклек итеп биргән, бәрәкәт биргән дип беләм.
Bugün şunday bizden ilimizde Urada gayet bayramın tebrikleybiz elhamdülillah şükür. Bir ay boyu Urada'nı tuttuk. Allah Teala bizge savaplarına erişirge nasip etsin bizge. Teravih namazlarına yürünük elhamdülillah şükür kömekleşip avuzlar astık, sehirlerde birge yürürge tırıştık Allah'a şükür. Urada gayet Allah verha bizden ilimizge imenlik keltirhen, tanıslık keltirhen, halklar birbirine dost bolğanlar, uğuşlar bolmahan Allah verha. Biz özümüzde, bizim ballarımızda, bizim boğunlarımızda Allah verha halkımız, oşu bizden ilimiz, tormuşumuz imen bolup Allah verha. Alga seskat Allah verha bizden tormuşumuz ilimiz Allah verha. Kıvanışıp yaşayık Allah verha her vakitte. Big zor rahmet aytam. Sibayski ağlamedin habayatın dismiler. Служб bulanık beteyim ruhsa. Bala sağalar, bigrek yaşlar көп, bala sağalar көп kilip turup. Adam şat, bütühele motor kiyinip, bütühele motor, külü yürüyorlar. Amin. Bizde bigrek motor etip karşı aldılar. Ayatlar okundular. Tertipler ürettiler, anan hoň motor etip turup haýlanylar. Rahmetler biz okup turup, temne ploflar aşanyk, motor etip turup, almalar aşanyk, hurmalar aşanyk, даже kymyz istik. Bütünlüğü bir zor rahmet. Bayram bilen sebay kişilerini kaynap kutlayayım. Rahmet sizge. Rahmet. Men haw ýerigir Allah bilir. Haw. Aşatlar, heybet edip haýlanylar, zor rahmet bütügüzgele.